Рамазан айы ул күчеп бара, хәтта кышка таба барабыз. Һәм быел без ифтарны оештырабыз мәчетнең эчендә. Рамадан, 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 Рамадан. Һәм инде гадәтчә инде без ифтарны оештырыр өчен, пешерү өчен үзебезгә чакырабыз махсус плов пешерүчеләрне. Алар инде күптән инде хәзер безнең белән эшли, һәм инде ушбу айны алар көтәләр, әзерләнәләр. Нынешний Рамазан, изменения у нас есть небольшие в том плане, что мы сделали меню пошире. Мы внесли сюда восточное блюдо дымляма, называется. Помимо дымлямы мы еще делаем жаркое из курицы. Так что в этом году Алла Берса у нас и получше, и людям поприятнее. Быел бер көн ифтар көне инде безнең 80 меңгә төшә. Анда инде безнең аш, пылау, салатлар, чәй, фрукталар һәм башкасы инде. Кемдер мисал өчен тели икән ифтар оештырырга, ул мәчеткә килә дә, кассага акчасын түли дә, инде без аны оештырабыз, Аллага шөкер. Һәм шулай ук инде әлбәттә бар безнең эконом вариант, 65 меңгә, ул инде кайчакта мисал өчен ял көннәрдә кешеләр күбесе үз өйләрендә ифтар мәҗлесләрне оештыра. Шуңа күрә кеше әзрәк килгәч инде без моны шундый эконом вариантта карадык. Шуңа күрә кем тели катнаша ала. Аллага шөкер, һәр көнне безнең монда үзәк мәчеттә ифтарлар оештырыла. Һәр көнне тәмле ризыклар. Шуңа күрә килегез, балаларыгыз белән катнашыгыз. Менә шушы ифтар мәҗлесен оештырган барча мин мөселманнарга һәрберсенә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Шушы күп халыкны авызлашып, шундый изге эшләр эшләгән өчен изге теләкләре кабул булсын. Ахырга кадәр шулай дәвам итеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп итсен. Рамадан, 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 Рамадан. Рамазан ул Коръән айы, һәм инде тақвалыкка шөкер итүгә ирешү айы. Шуңар безнең Рамазан айында төрле дәресләр, шаралар әзерләнгән. Илә намазыннан соң без хадисләр укыйбыз. Шулай ук ифтарлар алдыннан безнең һәр атнаны берәр хәзрәт дәрес бирә. Шулай ук мөхтәсибәт буенча хәзрәтләрбез авылларга йөри, шунда үткәрелгән ифтарларда да дәресләр бирәләр. Шулай ук Коръән дөрес итеп укырга теләүчеләр өчен безнең 3 группага бүленгән дәресләр бара. Беренче группа инде ул хәрефләр өйрәнергә теләгән кешеләр, икенче группа хәрефләр белеп, ләкин инде укуларын шомартырга теләгән кешеләр, һәм өченче инде Коръән сүрәләрен ятлап тапшырырга теләгән кешеләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям һәр Рамазан айында Җибрил алейхиссәламгә Коръән тапшыра иде.
Һәм инде соңгы елны ул 2 тапкыр тапшырды. Шуннан алып галимнәр әйтәләр, Рамазанда сөннәт булып тора, берәр тапкыр булса да Коръәнне укып чыгарга. Рамазан айында Аллаһның рәхмәте белән Камил хәзрәт муфти бездә кунакта булып алды. Шәһәр башында зур кунакны каршы алып, без киттек яңа мәчетнең билгеләнгән урынына. Шунда килеп, фикерләшеп, проектларны карап, киңәшләшеп, дуа кылдык. Муфти хәзрәтнең хайр фатихасын алдык. Яңа мәчетнең урынын күргәч, санаторий шифалы кунакханасына килеп җиткәч, күпмедер вакыт узгач, безнең район җитәкчесе Айдар Раиш Медшинда килеп җитте. Аллаһның рәхмәте белән ул да ураза тота. Шуңа күрә Камил хәзрәт кунакка килә дип, ул да бик куанды. Шуңа күрә мин дә сезнең белән катнашам һәм мин дә сезнең белән ифтарда булам дип үзенең ризалыгын белдерде. Күркәм кичә узды. Аллага шөкер, бергә без авыз ачтык һәм инде бергә акшам намазын укыдык, дугалар кылдык. Аннан соң инде матур итеп, инде гадәтчә без ифтар мәҗлестә катнаштык. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһ. Аллаһу акбар. Тоташ яктылыктан нурдан тора, бу гүзәл ай изге Рамазан. Шатлыклары, рәхмәтләре белән зур саваплар килә Аллаһтан. Мөэминнең сифаты күркәм холык. Бу ай үзгәрүгә яхшы форсат. Югары җәннәттә хөрмәт көтә, әдәп сагында без бик нык торсак. Күкнең капкалары ачылган чак. Көтә безне изге кадер төне. Эй Раббыбыз, синдә бөтен өмет. Гөнаһлардан пакласана безне.